Сәлем дуслар! Эфирда кайнар унлыктан торган лайыклы хит тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Март айы әкрен генә ипләп кенә үз җаена узып бара. Инде бик тиздән карлар эреп беренче чәчәкләр, умырзаялар да калкып чыгар Алла бирсә. Эх, яратам да инде табигатьнең уянган вакытын. Хәер, анысына әле иртәрәк. Шулай булгач, сезне лайыклы хит катнашучыларының яңалыклары белән танышырга чакырып калам дуслар. Кунакларыбыз да булачак, шуңа күрә безнең белән булыгыз. Мин исегезгә төшерәм. Күңелегезгә хуш килгән җыр өчен Мәйдан.тв сайтында лайыклы хит бүлегенә кереп, тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Әйдәгез, башлыйк әле, Венера Шәймиева күңеленә килгән бер уй белән уртаклашты. Ул кешегә сынаулар ни өчен бирелә дигән сорауга җавап биргән. Җавабы мондый булыр: Аллаһы Тәгалә сынауларны безне шәхес буларак үстерү һәм үзенә якынайту өчен бирә. Ойландыра шулай бит. Шуңа да дуслар, һәр сынауны кабул итеп, аны үтәргә өйрәнсәк иде. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә, барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк Жан ярала йөрәк астында. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Мең сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгыштан. Синең кулда яңа язмыш бар. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә, сабыеңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын саклар сезне гомер буена. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә,
Алсу һәм Азат Фазлыевлар табадан төшкән өр-яңа җырларын тәкъдим итте бит дуслар. Җыр әлеге дә баягы мәхәббәт турында булыр. Тик бу юлы серле мәхәббәт ди Азат. Ай-яй-яй. Серле мәхәббәтнең нинди булуын белергә теләсәгез, Фазлыевларның яңа җырларын тыңлап карагыз әле. Ә хәзер эфирда Алсу белән Азат башкаруында Яшик яратып җыры дуслар. Лайклар куярга онытмагыз. Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, яшь вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул, Әгәр икәү булсак, сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекедән шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып, яши әле яратып. Гөлфия Шәвәлиева Башкортстанда яшәсә дә, ике республиканы да якын күрә. Җырчының татар сәнгатенә хезмәтен югары бәяләгәннәр дуслар. Татар милләтенә күрсәткән олы хезмәте өчен Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлеге медале тапшырылган. Афәрин! Чын күңелдән котлыйбыз һәм инде әлбәттә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Яшьлегемә бик яшь кайтам, чорда
якларга. Olga tabatlap Aygül Zakirjanованың Instagram битенә күз салдык. Ул булай дигән: "Үсеп килә улым, Аллага шөкер. Фотога төшәргә яратмый инде. Көчкә генә әйдә, сагынам бит үзеңне, кара булса да юанырмын" дигәч, ашыкмый гына телефонын куеп, прическасын матурлап, ризалаша. Ә без әлеге гаиләгә бәхет теләп, клипка күчәбез. Yakın alma diye kişi Kimi gayipli ağır sözleri söylegenige Yüreğime ağır alam canım yıllay Rahat tügün gazaplanıp yürügende Ağır yakşı bulup alıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Yılamazsan taş yürekli diye kişi Göz yaşımını kürsətüyümsüz genige Barışularım yüreğimde uğrun aldığan Varur başımın geli tübeni Ağır yakşı bulup alıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Şaklarda şuler diye minik kişi Şuler bulup kalıp gerek bu dünyada Öz köyüne yaşa kuan tutunmazlar En yakşısı şuler bulup kaldığımda Ağır yakşı bulup aldıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Ağır yakşı bulup aldıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları
Тапшырыбызның мөхтәрәм кунагы дуслар, җырчы, җәмәгать эшлеклесе, хәйрияче Фәрит Мифтахов үзе. Hey, ассаламу алейкум дип исәнләш. Ике куллап исәнләшә кирәк Фәрит абый, нимә бит? Фәрит абый дип әйтергә ярыйдыр ич. Бик дөрес, әлбәттә, бик күңелле шулай. Чөнки бездә татарларда бит инде ичкенгә алдан тулса да, авый дисә, ул бик дөрес дип уйлыйм. Менә шулай. Бик зур рәхмәт. Килешәм, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде менә сез безнең хит-парадның даими кунагы, катнашучысы шулай бит. Менә бу юлы да менә кызлар, ханымнар җыры белән катнашасыз. Шушы җырның тарихын да сөйләп алсагыз, авторлары кем, көен, сүзен язган, кемгә багышланган ул менә бәлки серле бер кеше бардыр аның. Аның серле кешеләре бик күп. Кызлар ханымы дигәндә без әниләрне, апаларны, сеңгелләрне, кызларыбызны, яраткан җәмгыятьтә булган хатын-кызларны барсына хөрмәт иткән сүзләрнең бөтенесе шул җырда тупланган дип уйлыйм. Әлбәттә, бүгенге клип турында әйткәндә, мин Майдан каналына рәхмәтле, чөнки без инде күп еллар эшләгәндә, инде быел менә март аенда да нинди клипны күрсәтәбез дигәч, мин инде 8 мартта аны тәбрикләү формасында да тәбрикләү аша һәм инде шул җырны яздырга, сездә төшергә булдык. Әлбәттә, ул менә шул лайыклы хитта катнашырга тәкъдим иттеләр дә. Без инде сезнең белән бергә безнең мәйдан тамашасына барып җитсен дип, аларның күңелләренә, кызларның, ханымнарның теге ничек әйтергә бәйрәм хисләре ай буе булып торсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең белән бергә туган. Әлбәттә, аның сүзләренә Гөлнур Айзатулова Буада бүген көндә яшәп, күп җырларның авторы, аларга аерым рәхмәтләр әйтәсе килә. Үзем исеменнән, кызлар, ханымнар исеменнән, аны яраткан җырларның тамашачысы исеменнән дә. Менә бик зур рәхмәт. Гөлнур ханымга шулай ялкынлап кайнар сәлам җиткерәбез. Аның да берничә җырларын әле үзем дә җырлап киләм, менә шулай. Һәм инде Instagram'дан күзәтеп торабыз. Сез сәламәт яшәү рәвешен бик актив алып барасыз. Менә ничек ул шулай менә кыш көне бит инде, байда Зәңгәр күлгә килеп, аны су куйнасыз. Аңа ничек әзерләнергә? Минем үземнең күптәнге бер хыялым бар. Шушы Зәңгәр күлгә килеп, су куйнап алырга. Ләкин әле һаман да ашыра алмыйм, ни өчен дигәндә, чөнки мин куркам. Дөресен әйтәм. Берсендә әти белән мунчагына кердек, шабындык та, карга чумдык, карда аунадык, һәм шуннан соң 2 көн авырдым. Шул куркып калдым. Беренчедән, куркырга кирәкми. Без әле әйтәсе килә Идел журналы белән бергә әле бер 2 ел, 3 ел шулай барып, коллегалар белән коенырга насыйп булды. Алар бик шатланды. Мин дә бу форсаттан файдаланып, Майдан каналында эшләгән кешеләргә барсын алып барып, менә сезне коендырасы килә. Әлбәттә, сез кышкыны курсагыз, аны менә май айларында, июньдә, җәй көне ясасак, ул бик яхшы булыр. Сезнең аша безнең халыкта күреп, менә шулай сезнең кебек салкыннан куркмас иде. Әлбәттә, салкыннан куркмау ул сәламәтлек, ул үзе психологик яктан да кирәк дип уйлыйм. Әле бит ул су коену гына түгел, аны бит әле спорт белән шөгыльләнергә, лыжада йөрергә кирәк, велосипедта йөрергә кирәк, җәяү йөрергә кирәк. Әлбәттә, тәртипле тормыш алып барырга кирәк. Монысы да бик мөһим. Шуннан соң инде сез мунчадан чыккач, карга чумсагыз да беркайчан да сезгә бер нәрсә булмас. Мин алайса велосипедтан башлап карармын әкренләре. Аннары соң күз күрер инде шулай бит. Ләкин шулай да Самокаттан башла. Инде самокаттан башлар. Минем кызымда кичкенә шундый розовый бер теге самокат бар. Шуннан башлармын. Аннары соң сезгә шалтыратырмын да, әйдәгез әле барып кайтыйк әле дип, барып кайтырбыз бәлки. Бәлки сез шуннан да Мәйдан каналын алып барсагыз, бик шәп булыр иде. Бүтән кешеләребезне җыеп, әйдәгез барып кайтыйк әле дип, бер шундый бер акция узырып алсак дип әйтәм. Яхшы. Бик яхшы булыр иде. Шунда бер клип төшерербез. О, менә бит дуслар, менә көтеп калабыз. Димәк, әлеге тәкъдимне һәм инде авторларга әйтеп торыйк, күзәтеп торсыннар, һәм шулай ук без сездән матур сүзләр, шигырьләр көтеп калабыз. Шулай. Шулай. Языгыз әле безгә шуннан да, бәлки Мәйданның бер зур бер гимны булыр. Шулай булыр ул алар. Һәм инде менә якын киләчәккә планнарыгыз белән дә уртаклашып алсагыз. Безнең планнар бик зур. Ел саен, чөнки без инде актык елларда менә бу былтыр гына күрсәтте, план буенча гына бөтен эш бармый. Шулай. Шуңа күрә дөньябызда тынычлык булсын, исәнлек саулык булсын. Әлбәттә, дөньябызда да, Россиядә, Татарстанда, Казаныбызда, гаиләләребездә тынычлык булса, әлбәттә безнең күңелебез дә, сәламәтлегебез дә яхшы булыр. Шуңа инде без бергә эшләп, планнарыбыз бергә булсын иде. Чөнки теге аерым менә эшләр эшләп, ул тормыш бармый әле. Әйтәләр бит, бергә яшик, аерым торыйк. Әйе. Шуңа күрә куллар да икәү, бер-берсен җуырга гел ярдәмгә килеп торалар, шулай бит. Шулай. Инде тамашачыларыгызга үз теләкләрегезне әйтеп җибәрсәгез. Инде Майдан каналын караучы тамашачыларга
бигрәк тә хатын-кызларга март айында, мартның беренче, язның беренче бәйрәмендә шундый клипны карап, шундый җырларны тыңлап, сезгә әлбәттә күңелләрегезгә барып җитсен. Исәнлек, саулык, узын гомер телим. Мин дә һәрбер вакытта телим хатын-кызларга ана бәхете, бала бәхете, узын гомер, гаиләләрегездә тынычлык булсын. Бәхетле булыгыз, узын гомерле булыгыз. Дуслар, лайклар куярга онытмагыз, тавышлар сезне көтеп кала һәм клипка күчәбез. Тормышны бизи кызлар, ханымнар, гомер юлдашы таныш чалымнар. Хөрмәтем чиксез җырларым сезгә, яшик аңлашып яратып бергә. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын-кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызларны аңлыйм, аңладым, өмірлік ярны бірне сайладым. Кызларым туды мәхәббәт тулы, яшибез сөйеп бар йөрәк булып. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын-кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызлар, ханымнар, без сезгә терәк, хөрмәтләп кенә тибә гел йөрәк. Нурлы йөзегез безне күргәндә, гел бергә булыйк күрләр менгәндә. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын-кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Безгә ышана кызлар, ханымнар, узата бара таныш чалымнар.
Хит парадны Илгизәр Исламовның әнкәй җыры дәвам итә. Илгизәр абый әнисе Нурсафа апаның яратып пешергән ризыкларын искә алды. Әнием бик тәмле итеп кабартма белән паштет пешерә. Аннан соң шәкшәкне дә оста әзерли иде ул ди. Әнинең телне йотарлык тәмлек шәкшәгенә күрше күләндә заказ бирә иде диде Илгизәр Исламов. Öskürtlerini sıyıqtıman ısırgan, dağlar şungan, sağız işinne. Әнекәй bugün никтер ойға şungan, Tuturıp yatpan da mişinne. Әнекәй bugün nikter oyga şungan, Tuturıp yakpan da mişinne. Tәрәзәңне каккан жылы җилләр инде киткән ерак киңлеккә. Кош ырынып Илешар ягында, акырынлыгым атлар сугышка. Кош ырынып Илешар ягында, акырынлыгым atlar suğuşa. Qırau bulup güzler tüsü düşkən, Türküm Türküm kışlar kışına. Әнекәй генә никтер ойга şungan, Сөйәлгәндә җылы мишенә. Әнекәй генә никтер ойга şungan, Сөйәлгәндә җылы мишенә. Сөйәлгәндә җылы мишенә. Сөйәлгәндә җылы мишенә. Ринат Шихаповтан әгәр дә алтын балык тотсагыз, нинди 3 теләк теләр идегез дип сорап алдык. Беренчесе сәламәтлек, икенчесе бар җирдә дә уңышлар, һәм өченче теләк дуслар, дөньялар тыныч һәм имин булсын иде дип җавап бирде безгә Ринат Шихапов. Амин достым, теләкләрең кабул гына булсын инде.
Aziz tuğan jirem Sin hamanda köngeli türünede Jeyler jitse balını tuğayların Gül şeşekler bilen kümle Sun temle Urman kırın yemle Tuğu büsken jirem alparım Dünya güzel Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Gerile bakkan avul ortasından Şirmeşende üstek kıyanıp Kayşan kaytsak avlum karşı ala Enkey gibi kaşıp uyanım Sun temle Urman kırın yemle Tuğu büsken jirem alparım Dünya gezip Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Bulup yaşi Şatlık sağışlarda gül birge Olparlılar işten bulğanı deyip Sıklanıp qarıylar bit bizge Sun temle Urman kırın yemle Tuğu büsken jirem alparım Dünya gezip Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Danlı alpar nesilinden bit biz Yuğalmabız kaya barsak da Tuğan yakını unutmabız hiç de Patşa sarayında tırsak da Sun temle Urman kırın yemle Tuğu üsken jirem alparım Dünya güzel Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Dünya güzel Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Sun temle Urman kırın yemle Tuğu üsken jirem alparım Dünya güzel Köpme iller kürdüm Sinnen güzel şiirler tapmadım Он 9 март günü автор başqarışı Liliya Vahitovanың туған күні болды. Былтыр юбилейм иде, әмма қызғанышқа пандемия арқасында аны үткәреп булмады дейді Liliya ханым. Аның каравы, ул үзе оештырган Сәләт фестиваленең 5 еллыгына әзерләнеп йөри икән. Liliya ханым, сезне дә, Сәләтне дә котлыйбыз, зур уңышлар һәм яңа үрләр теләп калабыз. Sırlarını dalgınlığına isken jir bilen Jiller fina ofa, jikirgendir ofa Sağışlarım kayıttı jir bilen Siken ofa jiller, minim sırlarını Sokmaklarda sonra yokara Sağışlar daralsın bizlere
çok Kuşlar jığın hayran kalıp alar tavşına Uşılığamdır oxru sina Eydir sizler nazlar bulup kuşlar tavşına Siken oxru jiller Minem sırlarını Sokmaklarla sonra yokura Yanımda hamam Hürüşüler güden Savaşlar doğransın bizlere Siken oxru jiller Minem sırlarını Sokmaklarla sonra yokura Savaşlar daralsın bizlere Salmakına otlap gözlerine girem Dire yokta sarı yaprak Sağırgına gitem Sağışka uğralıp Ginevinne senin minirken Sivken oxru jiller Minim sırlarımdı Sokmaklarda sarı yaprak Savaşlar daralsın bizlere Siken oxru jiller Minim sırlarımı Sokmaklarda sarı yokura Yanımda hamam Hürüşüler güden Savaşlar daralsın bizlere Yanımda hamam Hürüşüler güden Savaşlar daralsın bizlere Savaşlar daralsın bizlere Savaşlar daralsın bizlere Ренессанс оркестры җитәкчесе Лидия Илюшкинаны скрипкада уйнарга кем өйрәткән дип уйлыйсыз, Biz bilamiz. Sizga da aytib o'zingizga do'stlar. Lidiyaning o'qituvchisi, Qozon davlat konservatoriyasi professori, Tataristonning ot qozongan san'at ishliklisi Marat Ahmetov o'zi. Marat afandi o'zi da yil sayin konservatoriyada akademik konsertlar berar ekan. Tatar jamiyatchiligine talantli muzikantlar tarbiyalashi uchun zo'r rahmatimizni bildiramiz.
Атнабыз туган көннәргә бай булды бит әле дуслар. Талантлы җырчы, олы баручы Алинә Кәримовага 29 яшь тулды бит дуслар. Мин әле яшь, 30 тулмаган ди ул. Әлбәттә яшь, һичшиксез яшь. Алинә туган көнен якын дуслары әйләнәсендә үткәреп җибәргән. Без дә җырчыны ихлас йөрәктән Мәйдан каналы исеменнән котлабыз. Сәламәтлек, гаилә бәхете, иҗади уңышлар телибез дустым.
Бүгінге тапшыруыбыз тәмам дуслар. Атна дәвамында лайыклы хит катнашучылар өчен тавышларыгызны бирегез. Киләсе атнада сезнең ярдәм белән җиңүчене ачыкларбыз. Төгәл бер атнадан янә күрешербез дуслар. Исән имин булыгыз, мәйдан каналын карап рухланыгыз, үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.